Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без зур чүрекле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хамзина Сания Расим кызы каршылый. Матур юбилее белән чын күңелдән аны Чаадаевкадан сеңлесе Алсу, племянницасы Лиана кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әкрен генә искән назлы җилдән без сыралдык сине кытларга. Эзләп табып, безнең исемебездән башларыңнан апам сыйпарга. Тормышта безгә Аллаһыбыз бәхетебезне, гүзәл апамны бүләк иткән. Яңа еллар кергәч, санаулы көннәр узгач, әти-әниемнең беренче баласы булып ултыган. Шуңа да аны яңа ел бүләге дип йөртәләр иде. Ул бала чактан ук бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче, йомшак күңелле. Ата-ана хакын хаклап яшәүче бала да, бик йомшак күңелле апа да. Кызганычка каршы безнең әти-әни инде дөньяда юк. Шуңа да апам минем икенче әнием төсле. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Без аның хылкына сыкланабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә матур яшәве өчен рәхмәт әйтәбез. Кызганыч янымнан ерак яши. Шуңа күрә аның белән күрешүне без зур бәйрәм итеп көтеп алабыз. Бел, без синең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмибез. Дугаларыбызда сиңа бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Эшеңдә җиңеллек булсын. Начар кешеләрдән Хак Тәгалә үзе араласын. Һәр вакыт без синең янәшәңдә булып, бар яклакта хәлебездән килгәнчә ярдәм итәчәкбез. Син гаиләңдә дә сыкланырлык роль уйныйсың. Тормыш иптәшең, Жизнем Фәрит белән бик матур һәм батыр уллар Камил һәм Усманны яратып үстерәсез. Бар гомереңне аларга багышлап, бүген таң калырдай әни, чын булдыклы, уңган куллы хуҗабикә дә син. Барыбыз да сыкланып горурланабыз. Апам, синең ишеңә минем бөтен моң-зарларым сыя. Яшь булуыңа карамастан, син миңа әнием сыман һәр вакыт төпле киңәшләреңне кызганмыйсың. Аңлыйсың да, юата да аласың, кирәк чакта. Арабызда булган мөнәсәбәтләр алда да сакланып калсын. Без сине бик яратабыз һәм күрсәткән ярдәмнәрең өчен зур рәхмәтләр укыйбыз. Якыныбыз бүген туган көнең. Без телибез ихлас күңелдән, ни бар борчы болытлары китсен синең башыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән кешебез. Чын йөрәктән сиңа якыныбыз бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган кардәшләрең сине, бел апабыз, бик нык ярата. Рөхсәт итсин, бәйрәм белән котлап җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә булыр бездән бүген бүләкләр. Хөрмәтле Сания Расимовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
Бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Утагы гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Утагы гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Утагы гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул